Ырының Жанисәпкә багышланган эшчәнлеге турында матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбызны мин тәкъдим итәм. Дәүләт кунагыбызны Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле. Альфред әфәнде, башта безгә сөйләп китсәгез иде, гомумән нинди вазгыять Башкортстанда һәм нинди эшчәнлек алып барыла, кыскача гына әйтеп әйткәндә, менә шушы Жанисәпкә кагылышлы рәвештә шул хакта әйтсәгез иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәерле һәм матур көннәр. Шуннан да инде мин әле бүген Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегенең офисында сезне белән әңгәмәдә һәм инде 2020 елның январь айларыннан инде Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллекнең җитәкчесе булып хезмәт итәм һәм инде әлеге көндә вәкиллегебездә 4 кеше хезмәт итә һәм инде менә сез әйтеп киттегез теманы, Жанисәпкә нинди эшләр, нинди хезмәтләр алып барабыз дип. Ләкин инде менә бу вәкиллекне җитәкчелек иткәндә дә, башлаганда да эшне һәм дәвам иткәндә дә без әлбәттә эшебезне ниндидер Жанисәп белән бәйле ул хезмәтне алып бармыйбыз. Чөнки Жанисәп ул федераль закон буенча да һәм ул федераль органнарның бурычы һәм хәтта регионнарның дәүләт органнары һәм орындагы муниципаль органнары алар ярдәм генә итәләр. Һәм инде бөтенләй иҗтимагый оешмаларның хезмәте түгел дип әйтәсем килә. Ләкин бу Жанисәп булсынмы, Жанисәп булмасынмы, без инде үзебезнең эшебезне әлбәттә Бөтендөнья татар конгрессының уставына нигезләнеп, һәм инде әлбәттә мәдәни, гуманитар эшләрдә дәвам итәбез һәм әлбәттә Башкортстанда әлеге көндә барыгыз да беләсез, миллионнан артык татар яши һәм ул Башкортстанның ниндидер бер ике төбәгендә генә яшәми, хәтта Башкортстанның бөтен төбәкләрендә дә халкыбыз яши һәм димәк ул Башкортстан ул татар дөньясының бер зур өлеше. Инде эшләр алып барганда дигәндә иң зур проектлардан әйтәсем килә быелгы ел, чөнки март аеның азагында бөтен Россия, гомум Россия форумы үтте, төбәк өйрәнүчеләр, татар төбәк өйрәнүчеләре форумы һәм ул чыннан да бик зур чара булды. Бөтен Россиядән татар краеведлары җыелды һәм 200-дән артык кеше. Инде менә бу быелгы пандемиялар, башка сәбәпләр ничек кенә булса да, бу чараны бик матур, зур итеп үткәрергә насыйп булды һәм инде мин уйлыйм, бу форумны үткәрү ул чыннан да күпләр өчен беренчедән Башкортстаннан тыш яшәгән татарлар өчен ул бер мисал булды. Димәк, монда да, Башкортстанда да, Уфада да татарлар җыела торган, татарлар өчен зур чаралар үткәреп була һәм ул бер ниндидер мәсьәләләр тудырмады безнең өчен һәм инде безнең Башкортстандагы татарлар өчен бу да бер күрсәткеч булды. Димәк, монда да әгәр теләсәң, хәрәкәт итсәң, әлбәттә татарларның төрле чараларын үткәреп була, хәтта шундый зур форумнарда үткәреп була. Ул әлбәттә чыгымнар да тели, организацион яктан да, ләкин без моны үткәрә алдык, Аллаһка шөкер. Инде бу салы эш дип уйлыйм. Шуннан сез бәлки беләсездер, Туган тел кабель каналында инде бер 7 еллап Балкыш программасы, ул Ихлас Балкыш программасы чыга, ул әлбәттә Ихлас мәчетенең, Уфа шәһәре Ихлас мәчетенең нигезендә, инде мин 19-нчы елдан ул мәчетнең имам хатибы да Аллаһ насыйп итте ул хезмәтне алып барырга һәм инде күп еллар элек мәчетебезнең нигез салучысы, бүгенге көндә мәҗлес рәисе мәчетебезнең Мөхәммәд хәзрәт Галлам, ул эшне еллар алып барадыр, татар телендә чыга торган телевизион программа, ул төрле елларда төрле исемнәр астында чыкты. Менә бүгенге көндә ул яңадан Ихлас программасы дип чыга, ләкин ул Башкортстанның татар мәдәни автономиясе нигезендә һәм инде менә 2 ел ул Башкортстанның Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге белән берлектә ул программа чыга һәм инде бу атнага бер тапкыр чыга торган телевизион программа, 30 минутлык программа ул җомга көнне чыга һәм
bu programmalarda biz elbette tatar tормышын, Башкортстанда татарлар ничек яши, аның татар укытучыларын, эшкуарларын, имамнарын һәм инде төрле яктан һәр төбәкләрдә ничек татар тормышын, татар ничек яши, аның тормышын күрсәтәбез, һәм аның шәхесләрен күрсәтәбез. Һәм инде менә бу программада күрсәтеп, инде без Башкортстанның 30-дан артык төбәкләрендә булып чыктык, инде күп авылларда, район үзәкләрендә. Ул менә бер юнәлеш, ул чыннан да бәлки Башкортстан татар конгрессының, бәлки татар оешмалар арасында Россиядә карасак, андый телевизион программалар ул әлбәттә бик сирәк, шуңа күрә ул да менә бу хезмәтебезне алып барганга бик сөенәбез. Һәм инде әлбәттә менә СМИ, медиа белән эшләгән дисәк, инде менә эшли башлагач та, әйтәсем килә, Башкортстанда конгрессның вәкиллеге ул инде 20 еллап аның хезмәте дәвам итәдер. Аны күп еллар матур иттереп Али Харисович Лукманов алып барды эшне, анда штатта бары, аларның да офисы бары. Һәм инде хәзер инде әзрәк заманчарак, біз күбрәк телевизион программалар әзерләп, социаль челтәрләрдә эшләү буенча да эшне алып барабыз. Һәм хәзер инде менә СМИ буенча әйтсәм, Уфада Эхо Москвы радиосының Уфадагы филиалы бар, һәм менә Эхо Москвы радиостанциясында көндә, эш көннәрендә инде көндә Говорим по-татарски дигән программа чыга. Ул әлбәттә менә бөтен дөнья татар конгрессының вәкиллегенең хезмәте, шулай бу эшендә алып барабыз. Һәм әлбәттә татар конгрессының устав буенча һәм зур бөтен дөнья буенча координация, татар оешмалары белән эшләү буенча максат булганлыктан бездә Башкортстанда, әлбәттә Башкортстанда 10-нан артык татар оешмалары бар, ул хатын-кызлар оешмалары, әлбәттә аның һәрберсенең үзенең ниндидер булса хәрәкәте бар. Ак калфак оешмасы булса, алар күбрәк мәдәни оешмалар белән, фольклор оешмалары белән эшлиләр. Сахиб Җамал оешмасы, алар күбрәк шагыйрәләр, журналистлар белән, һәм инде морзалар, милли мәдәни автономия бар, һәм башка клублар оешмалары бар. Шуңа күрә без инде бөтен оешмалар белән бергә эшлибез. Координация эшләре дә ул безгә йөкләнгән. Һәм менә безнең офисыбыз бүгенге көндә ул шәһәрнең үзәгендә. Аллаһка шөкер, әйтәсем килә, конгрессның җитәкчелегенә, бигрәк тә Васил Габдулгаев улы Шейх Разиевка, чөнки менә ул конгрессны җитәкли башлагач, менә шундый мөмкинчелек ачылды. Бүгенге көндә Уфаның административ тарихи үзәгендә татарларның үзебезнең офисыбыз бар. Ул 2 бүлмә һәм берсе аны мин утырган зал, аны конференц зал итеп тә үткәрергә була. Һәм бөтен татар оешмалары монда җыелалар, үзләренең чараларын үткәрәләр. Шуңа күрә ул татарларның бер йорты, бер үзәгенә дә әйләнеп китте, һәм инде яшьләр дә җыела. Менә шулай, һәм инде соңгы үткән елны яшьләр буенча әйтсәм, инде бик тагын бер матур чара үтте, Аллаһка без татар дресс дигән чара үткәрдек. Аны инде татар телле Башкортстанда татар телле блогерларны җыеп, инде Инстаграмдагы блогерларны, алар белән татар милли киемнәрен кидереп, башка төрле фотосессия эшләп, һәм инде шуннан бу фотосессияның тантаналы чарасын үткәреп, һәм инде Башкортстан сәүдә үзәгендә, ул Уфа шәһәрендә урнашкан сәүдә үзәгендә бу фотокүргәзмә урнаштырылды, һәм бүгенге көнгә хәтле бу фотокүргәзмә дәвам итә, ул татар дресс исемлегендә дәвам итә. Һәм социаль челтәрләр буенча әйтәсем килә, менә соңгы вакытта безнең яңа проект дөньяга тормышка ашты. Ул «Кем син, мин татар» дигән видеороликлар без әзерлибез. Ул 1 минутлык роликлар. Анда Башкортстанда туган шагыйрьләрнең татар теленә, татар халкына, туган җиребезгә багышланган шигырьләрне укып, һәм алар туган төбәкләрне күрсәтәбез, һәм үзебез өчен дә кай вакыт гаҗәп тә булабыз, һәм чөнки менә инде хәзер 20-дән артык ролик әзерләнде. Ул һәр атна пәнҗешәмбе көнне безнең социаль челтәрләрендә чыга, сез бәлки аның белән танышсыздыр да. Һәм менә карасак, чыннан да менә татар бөтен Башкортстанның бөтен төбәкләрендә дә яши, һәм аның шәхесләреннән дә күреп була. Чөнки менә шул Әхмәт Ерәкәй, без Дуван районының, без беркайчан да уйламаган бер яктан Уралның аръягы, Урал якларында яшәгән Дуван районының Накый Сәнбәт
Салават районы, хәтта Марат Карибов, Зиянчура районнары, мен инде әйтмим, бу көн батыш районнарына. Шуңа күрә география киңәя, һәм үзебез өчен дә менә бу яңа шундый бер заманча проект, аны дәвам итәбез. Әлбәттә, Татарстанның медиа газетләрдә дә бу проект турында язылса, әйтелсә, без бик сөенерик. Һәм шуннан әйтәсем килә, әлбәттә, Василий Габдрияевичның хезмәте турында, шуннан да менә 2020 елдан инде вәкиллек эшли, һәм инде 19 елдан конгресс белән мин конгресста эшләмәсәм дә барлык чараларда катнашадыр идем. Һәм шуннан да менә бу соңгы 2 елда нинди генә пандемиялар, коронавируслар булса да, Василий Габдрияевич улы Башкортстанга дистәләгән тапкыр инде Башкортстаныбызга килде. Оешмалар белән, шәхесләр белән, галимнәр белән очрашулар үткәрде һәм үткәрә, һәм инде без Башкортстан төбәкләре буенча да сәфәрләрдә булабыз еш кенә, менә шулай ук Мишкә, Брай, май аенда Миякә районында булдык, һәм инде шуннан да Россия күләмендә дә бу конгрессның эше күренә, һәм инде Башкортстан буенча да әлбәттә күп милләттәшләребез өчен Василий Габдрияевичның һәм инде конгрессның башкарма комитеты яшь җитәкчебез Данис Фанис улы Шакировның да аларның менә эшләре күренә, шуннан да Башкортстан татарлары бу конгресс ягыннан игътибарны, ихтирамны әлбәттә күрәләр һәм бик рәхмәтләр. Кыскача дисәм, шуларны әйтеп китәргә була. Рәхмәт. Мин язучы Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит абый Имамовка сүз бирмәкче булам. Аның бәлки сораулары бардыр сезгә һәм тәкъдимнәр. Әйе, басыгыз. Хәерле көн, Альфред әфәнде. Без Шиләбәгә барышлый, Троицкига барышлый тиз генә күрешеп алдык. Кызганычка каршы сөйләшеп булмады, иркенләп. Күңелне әйләнткән сораулар күп иде ул вакытта, һәм хәзер дә бар, ул югалмаган. Безне беренче чиратта җанисәп борчый. Чөнки соңгы еллардагы җанисәп вакытында без 200 мең татарны югалттык. 200 мең татар башкорт булып язылды. Һәм бу эшчәнлек бүгендә тукталмый. Менә сез әйтәсез, бу имеш федераль органнарның бурычы җанисәпне үткәрү, анда җәмәгать оешмалары кысыла алмый фәлән дип. Ләкин бит Башкортстанда икенче якны күзәтергә кирәк. Менә алар Чакмагыш районында, мәсәлән, үткәрделәр оружиены. Аңа килде Башкорт конгрессы җитәкчеләре һәм шунда утырды район башлыгы җитәкчесе. Һәм район башлыгы җитәкчесе шундагы халык алдында чыгыш ясады. Менә мин үземнең Ялдак оруы башкорты икәнемне белдем, фәлән дип, ул үзен башкортка шутлап куйды. Чакмагыш районында бүген сыңар гына башкорт авылы да юк. Кушнарин районының 79 авылында сыңар гына башкорт авылы да юк. Балташ районында башкорт авылы юк. Яңа авылда башкорт авылы юк. Сонап китсәң, әллән чаклы Төньяк Көнбатыш районында башкорт авыллары юк. Бүздәк районында сыңар башкорт авылы бар, Канлы Төркәй, калган 78 авыл татарныкы. Менә алар бит хакимият җитәкчеләре үзләре үк мисал биреп, менә мин Ялдак башкорты дип әйтеп, алар мисал бирә, юл бирә, андагы татарларга башкорт булып язылырга. Һәм бу эш тукталмый. Менә без 8 районны урап чыктык. Җегетләр белән барып, 8 Башкортстанның 8 районында булдык. Барысында да татар районында. Һәм үзәкне үзә бит районның шигенә, границага басканда ук, кергәндә ук бастырып куйганнар дәүләт тарафыннан, Башкортстан хөкүмәте тарафыннан бер төрле, бер размерда эшләнгән ру баганалары белән. Ру баганаларын районга кергәндә дә утыртып куйганнар, чыгып киткәндә дә утыртып куйганнар. Әлбәттә, моңа фәлән миллион сум акча түгелгән. Моны бер нинди дә җәмәгать оешмасы башкара алмый. Бер размерда, бер стильдәге, бер зурлыктагы хәрефләр белән язуны дәүләт оештырган. Башкортстан хөкүмәте оештырган. Без аңлыйбыз, Мәскәү күзен йомып тора, аларга шул кирәк. Башкорт белән татар күпме ныграк дошманлашса, аларга шул җайлы.
Ләкин бит менә шушы вакытта барыбер безнең татар оешмалары тик утырга тиеш түгел. Шул ук ру оештырамы, рубага җыелышлары, җыеннары оештыралармы? Менә алар Балташка да барып оештырган. Менә шул вакытта бит татар оешмалары катнашырга тиеш. Biz анда үзебезне кунак иттереп, вакытлыча яшәргә килгән кеше иттереп хис итәргә тиеш түгел. Без хуҗалар. Менә мин сезне дә гаҗәпләнеп тыңлап утырам. Менә безгә Уфаның үзәгендә офис бирделәр. Соң Уфаның 80-90% байлыгы элек революция хәтле татар байлары кулында булган. Bütün җирдә һәм siz din işliklisi olarak şunu da eteyim. 10 müfti arasından birisi gene de başkart bulmagan. Barsa da tatar müftileri. Şuna göre biz onda hoca, biz özümüzden konak ittirip hissettirge tiyiş değil. Mine şu evreler big bir şey, bu canıysa bir şey. Alfred efendim fikirleriniz ne? Etseniz iyiydi. Elbette siz etken nerseler elbette barımızda bir şey. Şuna göre min bir başta aytıp gittim. Biz özümüzün hizmetimizni devam etemiz. Biz şu regionlarda, tübeklerde işleybiz, tatarının turmuşunu ko'rsatamiz. Tübekçiler forumu o'tkaruv bo'yicha ul big ulu derecede o'tkarildi. Min mana xizmat ish bo'yicha siz aytasim kelar. Bu ko'p yillar o'tkarilmagan shora ham umum Rossiya bo'yicha ul Boshqirdistonda, Ufada, Ufaning o'zagida ul o'tkarildi. Shundan albatta biz o'zimizning yerimizda yashaymiz. Biz bitaymiz, biz kilimshak deb masalan mana mening atiyimning avuli, ul Yolg'izkoyin avuli, G'afuriy rayonining bu yil 350 yilligi. 350 yil ilk endi mening bobolarim unda yashaylar ekan, albatta ul nechagina ukimning yeri bo'lsin, albatta o'zimiz tugan yerimizda biz yashaymiz. Albatta men biz kimdir kilimshak deb aytmaymiz. Shuluk siz aytdingiz aragan boshliqlari, albatta ular ul shoralarda da qatnasha, lekin ular tatarlar o'tkazgan shoralarda da qatnashalar. Bu biz hech qana ko'p narsani ko'rmaymiz, balki ko'rmasga tirishimizdir. Albatta men masalan o'zim milliy harakatdan chiqqan kishi tugul, men umuman o'zim uzoq yillar advokat bo'lib ishladim, ham shundan diniy xizmatga da ko'chdim. Shunga ko'ra demak meni butun dunyo tatar kongressining Boshqirdiston vakili etib saylaganlar ekan, albatta mening o'zimning qarashim da bor, ham o'zimning bu harakatni olib boruv bo'yicha da o'zimning qarashim ham albatta mana bizning uzoq yillar Ixlos masjidida yoshlar shurasida yetakladim, ham Ixlos masjidining o'rnagi bor. U nindidir talash, izg'ish yo'li bilan albatta borga niyatimiz yo'q ham bo'lmayacak. Albatta yaxshilik bilan o'zimizning kunda ertandan kechga qatli xizmat qilsak, albatta biz shuning bilan shug'ullanamizda. Shunga men aytib ketdim. Televizion programmalar, sotsial sektorlar, turli proyektlar, yoshlar bilan, boshqalar bilan endi biz butun rayonlarni o'tib chiqdik desam aytib bo'lar. Butun narsani qo'yda tatar yashay, qo'yda nishik yashay, albatta biz ko'ramiz. Agar biz maddiy yoqdan aytsak, respublikada eng boy, eng xalli yashagan u tatarlar. Agar ul rayonlarda boshqa milliy masalalar boshqa aytmasam da, u anda mana masalan avul xo'jaligi bo'yicha aytsam, mana o'tgan yilni zo'r bizning VDNXda zo'r forum o'tdi. Albatta u forumga borganda, unda hatto davlat tili shayrim deganda, unda butun narsa tatarcha. Demak, avul xo'jaligida boshqa ülkelerde bugungi kunda da ul tatarlar respublika uchun налог yog'idan da, finans yog'idan da, ish bo'yicha da albatta eng zo'r ulush balki kiritadi tatarlar. Ham ular hallida boyda yashaylar shunga ko'ra. Allohga shukr u yoqdan. Endi men nechun aytasim kerak, davlat burchi deb mana bu jonisab, u javoblilik da davlatda, davlat organlarida. Albatta mana 10-yildagi perepis jonisab bo'yicha men hatta Boshqirdistondagi tatar uyushmalari bilan da so'rashgan edim. Mana tatar uyushmalari, tatar shaxslari deb biz so'raymiz ko'plar. Masalan, ularning ovullarini olsak, unda ko'plarning ovullari jonisab bo'yicha Boshqirt ovuli deb yozilgan. Ular hatto onun turida o'zlari da bilmaydi. Balki biz mana perepis jonisab oldindan qizib ketamiz, talashamiz, izg'ishamiz, perepis o'tadi jonisab, shundan onun natijalari endi bo'lgan. Mana shundan da
һәрбер авылның без беләбез, алар белә кемнәр алар. Шуңа күрә җанисәп үтәчәк. Шуннан ул бит нәтиҗәләрен шул авыл администрациядан соралар, алар күренәчәк бит инде җанисәп. Шуннан күрә ул халык күп нәрсә ул җанисәп алдыннан гына түгел, җанисәп үткәч тә һәм аны шутлаганда да ул дәвам итәчәк. Шуңа күрә әлбәттә хәрәкәт, хезмәт, көндәге хезмәттән безнең эшебез тора. Һәм мин уйлыйм, барыбер ничек кенә булса да, менә татар оешмалары буенча да һәм башка төбәкләрдә дә инде әкренләп ниндидер баланс табу, ниндидер аңлаешлы эшләү буенча да алып бара. Әлбәттә, бәлки күп нәрсә эшләнелмидер, күп нәрсә эшләп булмыйдыр, ләкин барыбер бик теге гаҗәпләнеп тормас идем. Шулай. Мен Альфредка бирәм сорауын. Альфред Мөхәммәд Рәхимов, журналист. Ассаламу алейкум. Шундый сорау бар инде, соңгы вакытта бит инде бу башкорт хөкүмәте тарафыннан төрле чаралар активлашты, анда мәсәлән анда шул Төньяк Көнбатыш диалектлар турында конференция, анда Нуриевның әтисе башкорт дигән тегенеләр, башка чаралар. Бу bütün чараларны, татарга каршы чараларны бәйлиләр. Bu Ростислав Мурзагулов белән иҗтимагый палата рәисе. Хәзерге вакытта ул китте. Мәсәлән, аның китүе бу дәүләт Башкортстан хөкүмәте Татарстанга карата мөнәсәбәтне уңаякка үзгәртте дип әйтергә буламы? Яисә гомумән Башкортстан хөкүмәтенә шул анда җанисәпкә бәйле анда мәсьәләләрдә инде үзенең сәясәтен үзгәрттеме? Һәм шундый сораулар ничек үзгәрде? Шул аны баш идеологы диләр иде Мурзагуловның бу татар-башкорт мөнәсәбәтләрен бозуда. Аның китүе Башкортстан татарларына нинди йогынты ясады? Мәсәлән, мин үзем иҗтимагый палатаның әгъзасы да түгел, һәм үзебезнең эштә аның уңай яктан да бер йогынтысын да сизмәдек, ниндидер каршылык та сизмәдек. Мин бу җавапка ничектер бу сорауга минем җавабым юк, чөнки мин әйтә алмыйм. Нинди сәбәпләр белән ул киткән, кем нинди хезмәттә ул бүгенге көндә. Бөтенләй, әлбәттә, моны ничектер сәясәтләштерү мәсьәләсе, әлбәттә, мин аңлыйм сездән дә ниндидер сораулар буенча. Барыбер да мин бит менә имам-хатиб итеп хезмәт барыбер кылам. Һәм никах мәсьәләләре. Менә барыбер ничек кенә булса да, менә башкорт белән татар никах укыса, ул барыбер Башкортстанда бүгенге көндә милли ара межнациональный брак дип саналмый. Без аны санамыйбыз алар. Һәм гади халыкта менә ул теге менә сорасаң киленең кем дип, инде безнең халыктан дип әйтә. Безнең халыктан булса, димәк, я ул татар, я башкорт. Ул халык арасында да андый нәрсә. Шуңа күрә мин ниндидер теге зур сәяси мәсьәләләргә һәм кем нәрсә әйткән, кем кайда бу нәрсә белән бәйле дип ниндидер анда идеялар буенча бик белмим дә һәм бик белергә дә теләмим, чөнки әйтәм бит, төп максатыбыз эшләү, хезмәт итү. Ул барыбер менә Башкортстанда бүгенге көндә 30дан артык масса күләм СМИ эшли, аның газетлар. Әлбәттә, мин мәсәлән үзем дә бәлки теләр идем, менә шул Татарстан матбугатларында да ул журналистларның, ул газетларның ниндидер мәкаләләре чыгып торсын дип, алар белән дә элемтәдә булсын. Ул теге ул бит әле барыбер Башкортстанда ничек кенә булса да татар журналистлар, татар телендә яза белгән, язган журналистлар саклана. Ул ничек кенә булса да Башкортстанда башка төбәкләргә караганда әле шәхесләребез дә татар мәгърифәте өчен дә һәм әдәбияты өчен дә шәхесләребез чыга. Шуңа күрә яхшылыкны күреп һәм әлбәттә үзебезнең эшебезне дәвам итәргә телибез.
Айса саяси болмаған сұрау, менә хәзерге вакытта бит инде кайбер татар артистларын, мәсәлән, анда шул Фирдус Тимаев, Илсия Бадретдинова кебек, мәсәлән, төрле сәбәпләр анда маршрутный листлар, әле нәрсәләр шундый ниләр сылтау белән Башкортстанга кертмиләр, мәсәлән. Бу мәсьәләдә сез ничек карыйсыз һәм инде булса да безнең мәшһүр җырчыларыбызга теге ярдәм итә аласызмы Башкортстанны ачу өчен? Ну, менә Башкортстанда Татарстан көннәре үтер алдыннан андый конфликт булган иде Данил Сабиров белән дә истә бардыр инде. Анда инде сүзләр чыккан, бөтен Башкортстанга киrilмәсен, эшләмәсен, анда ниләре концертлары бер ничә айга күчерелгән. Ләкин бүгенге көндә Данил Сабировның концертлары тулы заллар белән бөтен төбәкләрдә, Башкортстанның районнарында, шәһәрләрендә үтә. Ул вакытлыча бер нәрсә, әлбәттә, Фирдус Тимаев та концертлары дәвам итәчәк, Илсия Бадретдинов да дәвам итәчәк, чөнки ул халык аларны ярата. Һәм менә бераз вакыт үтәр, алар әлбәттә дәвам итәчәк ул концертлар, чөнки халык аны тели, сорый, ул бит бар мәдәният йортлары, шул концерт заллары өчен дә ул кирәк, чөнки ул татар концертлары, ул аларга да бик керемнәр, ягыннан бик файдалы. И соңгы сорау Айса, менә бу безнең Мәскәүнең татар штабы Рөстәм Ямалиев бик каты актив эш алып бара, бу шул җан исәп буенча анда теге татар дип язсыннар дип, сез бөтен дөнья татар конгрессы аның белән хезмәттәшлектә торасызмы? Гәрчә аны бит инде үз вакытында теге чыгарганнар сезнең оешмадан. Ну, безнең оешма бөтен дөнья татар конгрессы, әлбәттә, үзәге Казанда, һәм без Башкортстанда вәкиллеге генә. Һәм әлбәттә без Рөстәм әфәнде белән бер-беребезне беләбез. Һәм ләкин менә мин чыннан да Башкортстанда әйтәсем килә бит. Уннан артык әйтеп киттем, оешма бар, татар оешмасы. Ләкин Мәскәү исемен йөрткән оешма, ул минем өчен бәлки Мәскәүдә эшләргә тиештер дип уйлыйм. Һәм әгәр алар Башкортстанда эшлиләр икән, нинди формада эшләр? Менә сез Альфред әфәнде, сез әйтәсез, менә алар актив эшлиләр дисез. Ул менә актив эшләү нәрсәдә чагыласың ул менә, мәсәлән. Сезнең өчен, мәсәлән, сезнең өчен актив эшләү җан исәп алдыннан, менә миндә нәрсә дигән сүз? Ну, халыкны җыеп анда теге шул агитация үткәрәләр, менә татар дип языгыз дип, шул ни районнарда татарлар күпчелекне тәшкил иткән районнарда, мәсәлән, ниләр гәзитләр, ниләр тараталар шул иштәлектәге, мәсәлән. Әлбәттә, бу хезмәтне без үзебез дә алып барабыз. Менә бөтен газетлар, китаплар, менә быел гына 2000 китап, матур әдәбият, журнал, газетлар без бит район буенча алар районнарга таратабыз әлбәттә, китапханәләргә, укытучыларга, башка үзәкләргә. Һәм инде менә ул барыбер менә үткән елны Татаро-Уфимского уезда дигән чыккан китап, ул да Башкортстан төбәкчәләренең эше, һәм ул китап та таратыла бит. Димәк, ул районнарда район халкы, авыл халкылары өчен бу китап бик яхшы караш белән һәм бик теләп, сорап, эзләп алалар ул китапларны. Димәк, ул бит шул хезмәт чыннан да. Миндә бер кызык тарихи факт искә төште, Альфред әфәнде, сез дигән никахлаштыру дигән сүзне искә төшергәч. 1736 елның 16 февралендә Анна Иоанновна указ чыгара. Башкортстанда татар белән башкорт арасындагы никахларны тыярга, муллаларны башкортлар муллаларга изгеләргә караган кебек, пәйгамбәрләргә караган карай һәм аларның сүзләренә ышана. Шуңа күрә татар муллаларын кире Казан өйөзенә сөрергә кирәк, моннан алып дип, һәм плюс нигә Башкортстан җиренә күчкән татарлар әлбәттә бит тегендә баргач эшсез утырмый, үзләренә көн итәргә кирәк, үзегез дә әйттегез, безнең татар ул кайда яшәсә дә шәп яши. Менә Троицкида да күреп кайттык, Уфада да күреп кайттык, районнарда да күреп кайттык. Аллага шөкер, татарның тормыш җитәрлек түгел. Һәм менә бу 18-нче гасыр, 17-нче гасыр ахырында күпләп күчкән татарлар
Башкортстан жеріне баруға мануфактуралар ұйыштыралар, яғни тоқымалар тоқып сата башлайлар, тегірменнер ұйыштыралар, икмәк пішіру фабрикалары, һәм башқа анда теге күн эшкәртү фабрикалары үзләре тиз генә мастерскойлар башталар бәләкәй генә булып, аннары инде канат җәя, шулар яңадан миллионерларга әйләнәләр. Һәм менә шуларны да кире куарга дигән указ чыгара. Ләкин неләргә, улусларга, волосларга инде патша гаскәрләре килеп җитеп, тегеләрне куарга тотынгач, башкортлар үзләре теге инде баулап утыртылган дип әйтик, арканнарга бәйләп, арбага утыртылган татар осталарын, татар сәүдәгәрләрен үзләре һөҗүм итеп, тегеләрне алардан азат итә башлый, һәм ахырда волосларга ялына тимәгез, алар бит безне туйдыра безне. Туйындыра, дөресе. Менә шушы туйындыра, алар безне туйындыра, шуңа күрә аларны алып китмәгез дип, безнең сәүдәгәрләрне яклап калалар. Менә бу фактларны әлбәттә бик санаулы кешеләр белә. Менә буларны барыбер шушы матбугат конференцияләре җыеп, безнең андагы язучылар, журналистлар, галимнәрне җыеп, кат тукып торгае, һәм башкортның колагына да барып керсеннәр иде. Башкорт белән татар бердәм булган аны шул вакытта. Бүген без бердәм түгел. Менә шунысы аяныч. Тарихны тиз онытканга күрә аяныч. Халык арасында әле бердәм барбыр. Менә мин әйтәсем килә, никах мәсьәләсендә, әгәр инде татар әти-әнисе башкортка кияүгә бирә икән, яки аны килен итеп татар башкортны, башкорт татарны, башкорт әти-әниләре бер тигез карыйлар икән, димәк халык арасында ул мәсьәлә юк. Әлбәттә, әйтәсем килә, инде бу җан исәп ничәме хәзер инде 2 елга, 2 ел ярымга сузылды. Әлбәттә, бу мәсьәлә инде тема Коран мәҗлесләренә, инде халык белән без аралашабыз бит инде, ул күп барыр. Бөтен мәсьәлә уны без Кем районыннан каян чыккан, Уфада барыбер әллә каян космостан килгән халык түгел, шул татар районнарыннан, шул башкорт районнары җыелган халык. Кем аны гореф гадәте бөтен буенча аңлап була, кем нәрсә һәм бу мәсьәләне әлбәттә күтәрәләр, ләкин барыбер халык арасында, менә сез әйткәнчә, төп сүзләр ул бердәм булырга кирәк, теге ниндидер ниләргә аерылмаска, бирешмәскә дип халык арасында бар. Әлбәттә, төрле кемгәдер күп нәрсә ошамаска мөмкин. Һәм ул факторлар менә күптән түгел генә бездә мәдәният министрлыгы да инде бар шундый социаль гуманитар эзләнүләр үзәге. Центр социально-гуманитарных исследований Министерства культуры. Анда сайтларында milli siyasətini, Башкортстанда milli siyasətinin kontsepsiyasının проекты бар. Һәм ул проектта анда проблемаларды, әлбәттә, анда бердәмлек, берлек һәм башка ниләрне үсеш, төрле милләтләрне саклау, бөтен нәрсә ул бар һәм анда проблемалар да язылган. Шул проблемалар турында инде социаль, икътисади яктан да ниләр булса да, миграция мәсьәлә, мигрантлар ниләр. Анда бер пункт бар, отток перспективной молодежи из региона. Әгәр менә ул әле концепция, димәк, расланмаган, ул проект булып кына тора. Ләкин менә отток молодежи бар икән, димәк, менә сез дә әйттегез, элек көчләп бәлки күчергәннәрдер. Хәзер әйтергә кирәк, менә минем яшьтәшләр арасында да барыбер Татарстанга барып торган кешеләр, күчеп китүчеләр байтак, чыннан да татар арасында да бигрәк тә кемдер укырга китә, күчә, кемдер эш таба, кемдер әлбәттә Мәскәүгә, Петербургка да китүчеләр күп, ләкин менә Казанга тартылу, менә минем дуслар, якыннар тирәсендә дә һәм инде башта үзләре китәләр, үзләре китсә балалары да күчә, я балалары китсә балалар артыннан алар китәләр. Ул чыннан да бик перспектив, алдынгы яшьләрнең китүе андый фактор бар, Казанга күчәләр. Ул проблемалар бар, димәк, ул хәтта концепциядә ул мәсьәлә куелган икән. Мин шуңа күрә әйтәм, ул җан исәп мәсьәләсе ул бигрәк тә дәүләт органнары, дәүләт өчен ул бик зур мәсьәлә. Моннан да әгәр синең халык әзәйсә, ниндидер иң яхшы кадрлар китә башласа, ничектер аны саклау, әгәр ул милли факторда бу китүнең бер факторы, бер сәбәбе булса, әлбәттә ул уйланырга сәбәп итендә ул, чөнки башка социаль, икътисади үсеш тә киләчәге дә анардан тора бит республиканың. Шуңа күрә, инде менә сез әйттегез, Казанга китү буенча, менә мин әйттем, минем әтинең авылына 350 ел, менә минем әни ягыннан да, әти ягыннан да Татарстанда бер туганнарыбыз да юк. Менә бер ничек тә бер кем юк. Гомер буе менә бөтен яктан да ул Башкортстанда яшәгәннәр,
Demek, indi elbette jirli halk özümüzde, öz yerimizde yaşayız. Köre nindidir Allah saklasın, nindidir kon koyudan, nindidir ızgışlardan elbette özümüzün sözümüzüne aytırga kerak. Söz bilen bolsa da, indi buna hizmetimiz bilen bolsa da, halk bütün nerseni anlay, halk bütün nerseni köre. Hem bu devlet jitekçilerine, municipal jitekçilerine de Allah Teala yardım versin, onlara da jireklik bilen, akıl bilen bütün nerseni alıp bargı. İyi, bir soru var. Alfred Efendi, hayırlı gün. Zilya bulam Tatarinforumdan менә шундый соравым бар сезгә. Менә сез әйттегез, халык белән аралашабыз, элемтәдә торабыз дип. Ни рәвешле аралашасыз? Нинди форматта ул аралашулар үтә һәм ул аралашуда кемнәр катнаша? Җыр бию белән генәме яки тарихи яктан аңлашулар бармы? Һәм нинди каршылыклар килеп чыга сездә? Менә нәрсәләр бар? Нинди реакция булды? Aralaşu elbette eğer tübeklerde mesela bizning milli uyushmalar ya milli uyushma ya rayon o'tkara turgan şaralarda da qatnashamiz. Elbette folklor da bo'lurga mumkin, biyu da bo'lurga mumkin. Ham aytamiz biz o'zimizning program bilan da yuribmiz. Biz nindidir sharaga bayli tugul. Elbette ul xalqni, ul shaxslarni ko'rsatuv, ular bilan aralashuv, ul nindidir ofitsial rasmiy shara bo'lsa, ul endi nindidir klublarda o'zi agar endi o'zimiz gina borib, ul rayonlarga ondagi shaxslar bilan uchrashsak, ya avulning ya bir necha avul shaxslari bilan, xalqi bilan albatta ul turli xalqni jiyib da rasmiy sharada da, bulay samimiy uchrashuvlarda ham turlicha endi albatta mana ham kitoblar, jurnallar taratuv bo'yicha da ul kitobxonalarga da topshiramiz, maktablarga da topshiramiz. Tübekdagi bizning har bir tübekda aytsak, baribir o'zimizning kishilarimiz bor. Kim bilan biz ilimtada, tübeklarda narsa o'ta, nindi vaziyat, nindi biz ilimtada. Shunga ko'ra ya ul kitoblarni, nelarni, jurnallarni, gazetlarni ularga qoldirib, ularga taratilar. Shunga ko'ra shunday turli albatta harakat turli bor. Ham albatta so'nggi 2 yilda endi baribir tatar shaxslarini, tatar xalqina ulug' xizmatlarini esga olib, biz ko'pgina shaxslarga kongressning medallari, ham Tatarston nagradalarini, ham Boshqirdiston nagradalarini, bo'laklarini oldirishanda da xizmatlashlik etarga tirishamiz, qo'limizdan kelgancha. Albatta, endi bu so'nggi yilda bu bo'laklar boytaqgina da taratildi. Baribir kishilarga nindidir ixtirom, ixtibar ham mana yoshlar orasida da bu yil ijodiy o'quvlar o'tkaruv bo'yicha da sonlar bo'yicha o'tgan yilning endi bizning Boshqirdistonda ko'proq bo'ldi. Endi boshqa yillarga qaraganda ham tatar diktanti bo'yicha da ham mana bu konkurslarda jenguvchilar ya tatar tili olimpiadasida jenguvchilarga biz kongress sessiyasidan ayrim bo'laklarda topshiramiz. Mana studentlarda ona so'zi degan konkurs yilda uyushtiriladi Boshqirdiston Pedagogiya universitetida. Ham ularga da ayrim bizdan kongressdan bo'laklar topshiramiz, yetkazamiz. Shu. Tağın bir ko'ngilni erinetken bir bo'ldi endi. Shunga inanib qaytdik. Boshqirdistonga borishdik. 8 rayonni o'rab chiqqan vaqtda kitobxonalarga kiramiz. Aytib turmayman endi, vaqlanib turmayman. Yetakchilari bizni ko'rganda rayon madaniyat bo'ligi, direktor biblioteka ular sırada qo'rquva qarab bizni ko'rga, lekin qo'yib shara olmaylar bit endi. Yozuvchilar kelgan, ham ular suyini so'nggi 15-20 yilda birinchi topqir tatar yozuvchilarini ko'ramiz deb, ham biz albatta kitoblar olib bordik, bo'lak etdik. Lekin ko'ngillar etkani bit shol. Bibliotekada teganda boshqirt adabiyoti pishmog'i idendan to'shamga xatli, ham onda harfi formalaytirib so'z olib ketgan. Bizning tatar adabiyoti kishtasi 2 kishta turadi. Biz shoqqatamiz, yurak erni. Bizning tatar kitoblari borib kirmaganga. Shunga biz tuza olmag'ach 21-iyunda oxirgi kuni biz bit Ufaga borib redaktorlar bilan uchrashuv o'tkazdik. Endi ularga da azrak ular da ernisin deb. Chunki ni boshqa adabiyoti bilan, ni tatar adabiyoti bilan tanishmay yashaw, o'zaro aralashmay yashaw, ikkimizni da bor nodonlikqa iltijak. Biz beklanib o'z bankimizdagina, o'z qabog'imizdagina yashaymiz.
Менә шуңа күрә әлбәттә менә бу өлкәне дә ныграк җәелдергәйде. Бәлки ул конгресс аша берәр ничә итеп тәэсир итеп тә түгелдер. Башка методлар белән. Бәлки безнең мәдәният министрлыгы белән Башкортстан мәдәният министрлыгы үзара килешү төзеп, мәҗбүри рәвештә дигән кебек. Әгәр дә безнең татарның Казан утларымы, ул безнең мирасмы, шулык безнең мәдәни җәмгыятьме барып җитмәй икән, алар да бит нәрсәдер югалта. Без тарихны күтәрү буенча шулай бик күп эшлибез. Һәм Башкортстанның да безгә бит барыбер кызык, аларның нәрсә эзләп табалар, нинди яңалык бар. Мин аларның бөтен язган әйберләре дә теге һаман уйлап чыгарылган, руга бәйләнгән, ру баганасына бәйләнгән дип әйтмим. Чөнки аларда да бар кызыклы әйберләр. Безгә дә анда ватандаш журналын без элек алдырадыр, хәзер алдыра алмыйбыз. Алар безнекен алмый. Менә бу киртәне дә ярып чыгу өчен бер нәрсә уйланырга. Һәм җай чыккач Роберт Миннуллинның мотор иттереп әйтә торган бер сүзе бар. Җай чыкканда эш күрсәтү мактануга керми дигән. Әле без яңа гына бастырып алдык, нинең мәдәни җомга газетасында басылган мәкаләләр, шушы җанисәп алу уңаеннан китап итеп чыгардык. Татар барда хәтер бар дип түгел, татар барда хәтер бар дип. Чынлап та монда бик күп өлкәләрдәге татарлар язмышына багышланган язмалар күп. Монда яшереп торасы, яртысы Башкортстанга багышланган, чөнки безнең үзәкне Башкортстан үзе. Андагы татарларның хәле. Менә шуңа бу китапны тегешиләбегә барышлый тапшырырга өлгермәдек. Ләкин без барыбер сезгә аны бүләк итми калмыйбыз, без аны Башкортстан татарларына барып җиткерәчәкбез. Рәхмәт. Рәхмәт Вахит. Менә мин бару сезнең сүз. Сез менә китапханәләргә бардыгыз. Бер яктан аны шулай итеп күрергә була. Инглиз телендә китаплар тора, башка телдә юк дип. Ә мин аны башка итеп күрәм. Без бит менә шул китапханәләргә, бәлки ул сезгә әйтмиләр дә бездә ул китаплар бар дип. Чөнки әлбәттә китапханәгә китапны тапшырсаң, аны бит инде рәсми акт белән аның тәртибе бар. Әлбәттә без аның белән шөгыльләнмәйбез инде. Аңлыйбыз бит, һәрберсе өчен ул документаль мәсьәлә. Ләкин әгәр ул китаплар китапханәнең киштәсендә күренми икән, димәк халык аларны укый авылларда. Ә китапханәдә киштәдә китап тора икән күпләп, димәк аны халык укымый. Юк, шулай дип күңелле юатсак кына инде, ләкин бит китапны Моны күлеп әйтмим, сезгә чыннан әйтәм, без бит инде моны калдырган. Biz килгән китаплар алар ешкана койдыр арттарак тора, ләкин аларны халык биш менә бигрәк тә Зифа Кадырова кебек менә язучылар бик сорыйлар инде безгә. Ул мәсьәлә белән проблема бездә теге мотор әдәбият төрлесеннән бар инде, конгрессты тапшырабыз. Инде хәтта бестселлерлар сорыйлар һәм халык аларны укый. Менә шул Казан утларын ешкана менә мәдәни җомга газетасына рәхмәт әйтәсем килә. Былтыргы номерда менә 9-7 майның санында татар батырлары, татар шәхесләре турында. Без инде аларны йөзләгән газет тараттык бөтен республика буйлап. Хәтта сезгә зур рәхмәт шуннан да китабы. Шуңа күрә ул барып җиткән китап, әлбәттә без һәрбер авылга, һәрбер китапханәгә инде әйтәм бит, ул теге сан буенча барып җитә алмыйбыз. Теге бер машина белән, бер ни белән, ләкин төрле ысулларын, юлларын табабыз. Шуңа күрә барыбер әгәр инде ул китап авылга барып җитсә, ул китаплар журнал, халык аны сусап укый, авыл халкы Аллага шөкер әле татар халкы, китаплы халык, укый торган халык, шәһәрдә укытып та булмый аны. Авылларда ул китапларның журналларын укыйлар, шуңа күрә алар китапхана киштәләрендә еш кына юк та. Рәхмәт. Һәм менә тагын бер сорау бик еш күтәрелә торган менә бу төньяк көнбатыш диалекты дип әйтәбез бит инде. Бу китаплар берәр заманны төньяк көнбатыш диалектында язылган дип кенә игълан итәләр микәнсең? Һәм гомумән шушы проблемага халык ничек карый, халыкның мөнәсәбәте ничек? Еллар буена үзен татар дип хис иткән кешеләр, алар кисәк кенә теге biz башкорт телендә сөйләшәбез икән дип уйлап башламыйбызмы? Андый кешеләр бармы? Гомумән халыкның мөнәсәбәте ничек менә шушы әйбергә, шушы игълан ителүгә? Әлбәттә, татар халкы ул надан халык түгел. Инде электә шукындырганнар, бәлки башка диндә дип статистика буенча язганнар, ләкин 1906 елдан башлап
Bütün başka итеп язылганнар, мөселман итеп язылганнар безнең халык тиз генә кайткан меңләгәнчә, дистәләр меңләп. Шуңа күрә менә минем өчен теге англичаннардамы, Америкадамы менә теге duck test дигән нәрсә бар, менә үрдәк тест. Әгәр кош үрдәк кебек йөри, үрдәк кебек тавышын чыгара икән, bütün неләре, хәрәкәтләре үрдәкнеке кебек, димәк ул кош үрдәк. Принцип очевидности дигән нәрсә бар бит инде. Шуңа күрә татар, әгәр ниндидер кеше халык татарча сөйләшә, татарча ашлары, горыф гадәте, биюе, сәнгате, bütün нәрсә татарча икән, димәк ул татар. Аның диалектымы һәм башкасы анда баш ватудан ул нәрсә инде. Татар, димәк ул татар. Шуңа күрә теге шул тест белән генә bütün нәрсәне аңлап та була. Ә инде мин барыбер менә җан исәп алдыннан сез дә менә җыелышасыз. Инде менә чыннан да соңгы вакытта мин Татарстан ягының әлбәттә Аллаһка шөкер менә телевидениедә дә, газетларда, журналларда да Башкортстанга багышланган бик күп мәкаләләр инде башлана. Ул менә җан исәп беткәч, шунысы бетмәсен иде, сүнмәсен иде. Шуннан да теге хәзер оборотлар бәлки бардыр күбрәк, бәлки төрле сәбәпләр белән. Менә ул дәвамлы булсын. Шуннан да теге җан исәп бетте дә, менә шуңа күрә мин баштан да әйттем, безнең эшебезне теге җан исәпкә бәйләп, ниндидер чарага, ниндидер датага бәйләп эшләмибез. Ул дәвамлы теге концепция белән эшләнгән эш белән дәвам итәбез. Шуңа күрә барыбызның да хезмәтләребез шулай булсын. Теге вакытлыча гына, кирәктә генә дип әйтәсем килми. Һәм инде барыбер менә бу Башкортстандагы 30-дан артык редакциялар, мин инде менә сезгә дә әйтәсем килә. Шуннан да менә шул берәр авыргазы хәбәрчесе, анда Илешнең маягы, менә шул хәтта Чакмагышның игенче газетасының тиражы 3000. Әле менә Өметнең 10000 булса, Кызыл таңның республика газетләрендә 4000 тирәсе, 4500 тиражы. Ә менә район игенче дигән газетның тиражы 3000. Ул бик күп бит инде бүгенге көндә караганда. Шуңа күрә ул газетләрдә дә бик еш, матур гына андагы шәхесләр турында, бәлки андагы тормыш турында мәкаләләр чыгып тора. Алар һәрбер газет атнасына 2 тапкыр чыга. Шуңа күрә бигрәк тә Татарстанның матбугатларында да ул газетләргә игътибар азрак булса, инде аларның да булган чыккан мәкаләләргә игътибар итсәгез, чөнки хәзер интернетта бит аларны тоже инде күреп була. Аларга да бик күңелле булыр, бәлки аларга да аларны да күргәннәр дип аларның хезмәтләрен. Рәхмәт, безнең теге игътибарга алырбыз. Шулай да менә Кушнаренко газетасында бу чынлыкта бунда татарлар, башкортлар яши дигән мәкаләдә чыкканы бар иде татар телендә. Андый да хәлләрдә булганы бар. Һәм безнең менә вакытыбыз тәмамланып килә. Мин сезгә тагын менә йомгаклап бер сорау бирәсе килгән иде. Сез әйтәсез, менә гади халык арасында юк дип, менә шуңа игътибар итәбез. Соңгы араларда социаль челтәрләрдә менә ничектер теге агрессияле кешеләр артканнан арта бара кебек тоела безгә. Сезгә ничек тоеладыр? Менә нинди генә теге нейтраль хәтта постларга да теге шундый агрессияле кешеләр бар. Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Шушындай сез үзегез дә әйттегез, ниндидер ызгыш чыкмасын дип. Шушындай күренешләр булмасын өчен менә сезнең үзегезнең киңәшләрегез, фикерләрегез ничек, нәрсә дип әйтер идегез? Һәм без Башкортстанда теге үз милләттәшләребезне югалтмас өчен сезнең киңәшләрегез ништәс килгән иде? Әлбәттә, мин инде әйтеп киттем, менә җан исәп мәсьәләсе 2 елга хәзер сузылды. Инде аны тизрәк үткәрергә кирәк. Әлбәттә, төрле чирләр, пандемиялар белән сәбәп бар икән, аны инде хәзер bütün мөмкинчелекләр бар, госуслугилар бар. Халык арасында менә бу электрон вариантны популярлаштырырга кирәк, һәм тиз генә аны электрон вариантта үткәрсәң, дәүләт bütün нәрсәне теләсә, bütün нәрсәне үткәрә ала. Бәлки ул менә бу электрон вариантта үтсә, безнең яктан да, башкалардан да теге сораулар да әзрәк булыр. Ул чыннан да инде һәр кеше үзе ул ниләрне, формаларны тутырып җибәрсә, электрон теге ниләрне. Шуңа күрә теләгем шундый, әлбәттә, менә ул октябрьгә куелган икән, тизрәк ул җан исәп үтсен.
һәм менә шундый электрон форматта үтсә бик яхшы булыр иде дип уйлыйм. Булай, узгышлар ул әлбәттә чыга. Әгәр инде кеше иртәннән кичкә хәтле эшли икән, бәлки социаль челтәрләрдә ызгышырга да вакыты юктыр. Кемнеңдер вакыты каладыр инде. Шуңа күрә әлбәттә мәсьәләләр туып туса да шул җан исәп бәйле булгач, ул менә төп максат үткәрелсен, вакытын һәр нәрсә вакытында эшләнергә тиеш. Сузылмасын, вакытында эшләнсен һәм тормыш дәвам итсен. Рәхмәт сезгә, Альфред әфәнде. Безнең вакытыбыз төгәлләнде. Сезгә дә бик рәхмәт. Уфага килгәндә, Башкортстанда килгәндә безгә дә хәбәр итегез. Һич шиксез. Күрешергә язсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Күрешергә язсын. Рәхмәт. Сәлам.